Сәлем, дусларым! Біз Рәмия белән гаҗәеп матур мәйданга килдек. Ял итәр өчен монда шундый уңайлы. Мәйдан Казан Кремле диварлары һәм Кремль яр буе Федосеев урамы игенчеләр сарае белән уратып алынган. Әнә ул, игенчеләр сарае. Нинди матур сарай! Рамай, bir şiir söyleyeyim hele. Aprel ayı. Emine Bikşantayeva. Aprel ayı şol iken, bütün karnı yoğurtken, men sildim zip etken iken, buzlar akanda gitken. Kışta ötüp gitken kuk, yazda jitmegen suman, şıltır şıltır ağasılar, daldaşlar arasından. О, бигрәк матур шигырь! Subhanallah! Рәмия, минем табышмагыма да җавап биреп кара әле. Кыш буена тик тора. Яз җиттеме? Кытыра. Елга. Әйе, елгада бозлар эрегән. Рәхәтләнеп ага хәзер. Дусларым, без Кремль яр буенда. Казансу елгасы яр буеннан шәһәребезнең гаҗәеп матур манзарасы күренә. Безнең яраткан ял итү урыны бу. Шулай ук шәһәр кунаклары да бирегә еш килә. Казансу елгасы яр буе Кремль диварларыннан Казан милли мәдәни үзәгенә кадәр сузылган. Абый, кара әле, күпердә М хәрефе тора. Рәмия, бу Миллениум күпере, Казанның иң биек күпере. Ул Казансу елгасы ярларын тоташтыра. Туган илем, туган өем. Миңа Казанымда шуның кадәр рәхәт. Мин монда үземне өемдә кебек хис итәм. Нәкъ мәкалдәге сыман. Рамай, миңа да шулай ук рәхәт. Рәмия, без бүген туган ягыбызның, туган телебезнең матурлыгын тагын бер кат бәяләдек. Дусларым, үзебез дә туган ягыбызның бизәге булырлык итеп үсик. Аллаһ Тәгалә дә матурлыкны ярата. Сау булыгыз! Хушыгыз!